Ришатныкына зур хәрефләр белән язылган бөтенесе дә. Шалтырата, кемгәдер шалтырата. Assalamu alaikum cemaat. 2023 ел, 24 июнь. Барлык сабан туйларга нокта куючы Казан сабан туенда без. Төгәләрәк булсак, Аккыш күлендәгесендә. Бәйрәм, күңелле мизгелләр, кеше ял итә, без күзәтәбез. Әйдә киттек. Шалтырата, кемгәдер шалтырата, әтисенә. Күрәсезме ничек күңелле? Телисеңме, теләмисеңме? Үзеннән үзең теге бии башлыйсың. Сабан туй бит. Халык Йылга мини, агыла да агыла. Ярата безнең халык гүләйт итәргә, әйме? Җәмәгать игътибар иткәнсездер, әйме? Монда бөтен артистлар мондай гади хәрефләр белән язылган, теге кичкенә хәрефләр белән, Ришат Хатуллин зур хәрефләр белән. Чөнки кичә 23 июнь иде, бүген 24 июнь. Аның кичә туйы булганга күрә, аны шундый гына зур хәрефләр белән яздылар да куйдылар. Бу тегене бүләк кебегрәк була инде аңа. Ришат, котлыйбыз Алия белән сезне. Җәмәгать, әллә 2, әллә 3 ел без сабан туйларны төшермәгәнбез. Әмма соңгысы да менә мин төшергәне ул Балтач районында булды. Кызганычка каршы мин авылның исемен онытканмын. Менә ул ишектер менә күңелгә якынрак. Дусларча менә, туганнарча иде. Менә мондагысы зур, әлбәттә, масштаблы. Ни дисәгез дә, безнең татар халкы гүләйт итәргә ярата инде. Аеруча сабан туйларда. Бәйрәме бит үзебезнеке. Ассаламу алейкум җәмәгать. Күңелле яллар сезгә.